кояшы. Без сөйләп килгәнчә, Вәчкә су буена килеп җиттек. Менә нәкъ тә шунда безнең Василий Репин гаиләсе белән шунда яшәгән, шушында аның су тегермәне булган. Татарлар инде аны безнең авыл халкы Вәчкә дәдәй дип йөрткәннәр. Менә безнең Сабантуй шушы мәйданда үтә. Ә бу чишмәне безнең үзебезнең авыл егете, хәзер үз вакытта Сабада эшли, коммунальный директоры Хабибуллин Илнур абый төзәттерде, матурлатты, бары тик үз көчләре белән. Вакытлары бу чишмәгә бәйләнгән шул балакаем. Чишмә бит ул сафлык, пакьлык чыганагы. Ул бит изге урын булып санала, балакаем. Шуңа күрә дә рәхмәт йөзеннән килгән саен килеп, дога кылып китәм. Изгелек эшлисе килгән кешеләр дә бит чишмәләрне рәтлиләр, чистарталар. Үзләренә, Аллаһы Тәгаләгә барыр юлларында изгелек эшлиләр, кызым. Шуңа күрә дә килгән саен дога кылып китәм, балакаем. Сине тыңлап торуы бигрәк рәхәт, әбекәй. Безнең яшь чакларыбыз шушы су буйларына, чишмәләргә бик бәйләнгән шул, балакаем. Әле мин сиңа тагын иркенләп чишмәнең йолалары турында да сөйләрмен, яме, балакаем? Икенче вакытны. Әйдә кузгалыйк, балакаем, минем су алган чишмәдә суым да бар бит әле. Әбекәй, дусларыма да сөйләрсең, яме? Ярар, балакаем, ярар, сөйләрмен, сөйләрмен, балакаем, сөйләрмен. Менә бит ничек матур итеп җыелып килгәннәр. Рәхмәт яугырлары. Исәнмесез, балакайларым. Исәнмесез, Сәрбикамал әби. Әйбәт, балакайларым, әйбәт. Үзегез әйбәт килеп җиттегезме соң? Әйбәт. Рәхмәт яугырлары, рәхмәт яугырлары. Карагыз әле, дусларым, чылтыр-чылтыр килеп, чишмәбез безгә сәлам бирә бит. Әйдәгез әле, чишмә белән исәнләшик, тәмле суыннан авыз итик. Кызлар, чишмә белән исәнләшсәгез, балалар, исәнләшерсез. Тәмле суыннан авыз итәргә барсагыз, бик ерак. Мин сезгә алган суым бар. Менә, балакайларым, менә, тәмле суыннан авыз итегез әле, балакайларым, әйдәгез әле. Аның чишмәнең суының тәмлелеге, эчеп туймаслык, балакайларым. Әбекәй, без бу чишмә буенда нишлибез соң? Әйе. Балакайларым, мин сезне чишмәнең менә бик изге урын икәнлеген, чишмә тибеп чыккан урынның изге урын икәнлеген аңлатасым килә сезгә. Чишмәнең бик матур, борынгы, элек-электән килгән бер йоласы белән таныштырасым килә сезне. Әйе. Әй, әнә сөйлим әле алайса. Без яшь вакытта никахлашка, без яшь вакытта менә яшьләр кавышканнан соң Никахның икенче көнендә яшь киленне чишмә юлы күрсәтергә алып килә торганнар иде балакайларым. Әйе. Аны и матур итеп э, чишмә э, килен чиләкләрне матур итеп кенә тотып төшәр иде. Ә калганнар аның артыннан э, гармун уйнаган көйгә Рәхәтләнеп җырлап төшә торганнар иде. Әй, балакайларым. Әбекәй, әбекәй, әйдә син утырып тор, без сиңа уйнап күрсәтәбез. Чынлапмы? Әйдәгез, яшь вакытларыма кайткандай булырмын, балакайларым. Әйдәгез. Ә кем буласың? Ә кем буласың яшь? Безнең яшь парларыбыз Ләйсән белән Камил булырлар. Әйдәгез, әле алайса, кызым, ал әле чиләк көянтәләрне. Ай, рәхмәт, кызым, тагын. Эшкә дәртегез чишмәдәй ургылып, кайнап торсын. Ай, рәхмәт.